2018 елның 10 сәгать 40 минутта Татарстан Республикасының Ярчаллы шәһәрендә безнең кулыбызга 3 кило 680 грамм 55 сантиметрлык ылы бәхетебезне тоттырдылар, дип башлана Павловка бистәсеннән килгән чираттагы котлау хаты. Әлеге татлы бәхеткә без Хасиянова Сабрина Рушановна дип исем бирдек. Бүген татлы алмабызга, яраткан балакайыбызга 1 яшь тула. Шул уңайдан без әнисе Альбина, әтисе Рушан, апасы Алина, Урта Терешка, Яңа Терешка, Иске Атлаш авылларыннан әби-бабалары аны татлы теләкләргә урап котлысыбыз килә. Балалар туу йортында беренче тапкыр кулларыма кызымны алгач, күземнән яшьләр тәгәрәде. Менә икән ул, әни булу бәхете дип уйлап куйдым мин ул чакта. Күзләренә карадым да Рушанымны исемә төшердем. Андагы эшләүчеләр дә бу бит бәләкәй әтисе дип истәделәр. Дөрестән дә, ул бик нык әтисенә ошаган булып туды. Мин аны бәхетле булыр балакаем дип юрадым. Аның беренче елмаюы, күзләрен ачып миңа каравы, беренче авазы барысы да нык хәтердә. Ул чак Ярчаллыда яшәгәнгә тиз ук кына кайтып татуган якларга булмады. Шуңа күрә Сабринабызны әби-бабалары Яңа ел бүләге дип атыйлар. Чөнки аны Яңа ел бәйрәменә каршы гына алып кайттык. Күкләрдән иңдерелгән бәхет дип шашып, яратып кыштылар әби-бабалары аны. Хәзер инде балабызга 1 яшь. Ул үзе беренче адымнарын ясарга маташа. Ике як кабып булса да, беренче киртәләрен җиңәргә өйрәнә. Беренче сүзләрен дә чыгара башлады. Татлы да икән әти, әни дигән сүзләрне ишетү. Раббым, бар теләүчеләргә әлеге сүзләрне ишетергә мөмкинлеген бир. Барысын да аңлатасы килә инде хәзер Сабринабызның. Таң калырлык, бик акыллы, шук, шаян кыз. Күзләребез генә тимәсен, машалла. Балакайыбыз, карыйбыз да, бары елмаеп, Раббыбыздан сиңа саулыклы, исәнлекле, матур, бәла хазасыз, уңышларга төренгән гомерләр генә сорыйбыз. Фәрештәләр канаты астында саклап йөртсен иде син, Раббым. Безнең бәхеткә, әби-бабаларың шатлыгына, туганнар, дусларның куанычына шундый ук матур, акыллы булып кал. Тәүфыклы бала булып үс. Без сине алтыныбыз бик нык яратабыз. Күз карасы, татлы алма, мәхәббәт җимешебез. 1 яшьлек туган көнеңә җыелыштык бүген без. Аңлаганда елмаясың, исемеңне ишеткәч, эндәшергә тырышасың, кил дип сине дәшкәч. И балакай, бәхетле бул, кайгы-хәсрәтләр күрмә. Дошман дигән начар сүзен ни икәнен дә белмә. Барасы синең юлларың булсын иде бормасыз. Бала чагың матур үссен, зинһар бәла хазасыз. Әти-әниең өчен син иң гүзәл чәчкә төсле. Гомере буе шундый ук бул балакаем көчле. Әби-бабаларың өчен балдан татлы аныкта. Үтсен гомер юлларың тик ылы булган шатлыкта. 1 яшь кенә, бик аз әле. Тиздән үсеп җитәрсең. Үсеп җитеп безне дә син буйга үтеп китәрсең. Әлегә ашыкма син, нәни генә булып кал. Бар мәхәббәтебезне син, зинһар кызым, алып кал. Сабринушка, без дә синең бар якыннарыңа кушылып, тантанаң өчен шатланабыз да, котлыйбыз да. Әти-әниеңә исәнлек, сиңа күңелле балачак телибез. Әлеге җыр синең өчен.